Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Хөнәр сайлау жауаплы эш. Ознакай яшьләре медиа форумда катнаша. Мәктәп укучыларына билгеле бер информация бирү, үзебезнең учреждениедагы мөмкинлекләрне күрсәтү. Юллардагы куркынычсызлык, өлкәннәргә юл хәрәкәте кагыйдәләре турында искә төшерделәр. Әгәр дә без үзебездән килгәнне эшләп сакланып йөрсәк, һичшиксез безнең якыннарыбыз да үзебез дә саклану чараларын үтәгәндә исән-сау булачакбыз. 13-нче сезон. Әлмәт баскетбол лигасы калабызга спорт йолдызларын җыйды. Все прекрасно, выигрываем. 31-23. Благодаря высоким игрокам они умеют все и сверху забивают, и трехочковые. Игра все прекрасно. Ознакай политехник техникумында безнең караш яшьләр медиа форумы узды. Мондый чара техникум кысаларында икенче тапкыр үткәрелә. Аның беренчесе республиканың урта һөнәри белем бирү учреждениеләре арасында булса, чираттагысы мәктәп укучылары өчен оештырылган. Бүгенге очрашуга шәһәр мәктәпләреннән, Актүбә бистәсе һәм авыл мәктәпләреннән 9-нчы сыйныф укучылары чакырылган. Очрашу дәвамында укучылар, яшьләр һөнәр үзләштерүдә булган мөмкинлекләр белән танышачаклар. Катнашучыларны уку йортының директоры Роберт Хөснетдинов сәламләп, әлеге чараның кызыклы һәм истәлекле булуын ассызыклады. Бу чарабызның тагы бер максаты ул үзебезнең һөнәрләр турында тагы мәктәп укучыларына билгеле бер информация бирү, үзебезнең учреждениедагы мөмкинлекләрне күрсәтү һәм инде үзебезнең мәктәп укучыларыннан шушы һөнәрләргә карата булган аларның фикерләрен ишетү, аралашу өчен үткәрәбез. Уку йорты хакында мәгълүмати танышу алганнан соң, укучылар техникум активистлары озатуында, уку цехларында, лабораторияләрдә булып, анда видеороликлар төшерделәр. Я студент Ознакайского политехника. Мин Ознакай политехник техникумы студенты, 2-нче курста укыйм. Без техникумдагы бүгенге искиткеч чараны күзәтә алабыз. Безнең чараның максаты мәктәп укучыларын һәм безнең техникумның урта һөнәри белем бирү студентларын берләштерү һәм шундый зур булмаган традиция булдыру. Минем уйлавымча, бу һөнәр актуаль һәм киләчәктә аның перспективалары булачак. Мин республикада иң яхшы техник-механик булачакмын. Технико-механикум в республике. Укучылар һөнәрләр иленә сәяхәт кылган арада аларны алып килгән остазлар өчен осталык дәресләре үткәрелде. Алар пешекчеләр цехында тавык урамасы пешерү серләренә өйрәнделәр. Теге остаханәсендә кызыклы вакыт уздыру чараларында катнаштылар. Соңыннан укучыларның иҗади эшләре буенча фикер уртаклашулар үткәрелеп, җиңүчеләр дә билгеләнде. Безнең республикада мондай чара беренче тапкыр үткәрелә. Без инде моны тоже традиционный форматка кертеп җибәрергә җыенабыз. Безнең караш яшьләр медиа форумын киләчәктә якын тирә районнар арасында да үткәрергә мөмкинлек туар дип өмет итәләр оештыручылар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луш, Әлмәт телекомпаниясе. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре юл хәрәкәте куркынычсызлыгы территориаль идарәсе белән берлектә халыкка юл хәрәкәте кагыйдәләре турында искәртүләрен дәвам итәләр. Бу юлы алар балалардан тыш өлкәннәр буны белән дә очрашу үткәрделәр. Җомга көннең төшке аш тәнәфесендә 11-нче мәктәп укучылары җәяүлеләргә фликерлар таратып юл хәрәкәте кагыйдәләрен искә төшерделәр. Алар караңгыда хәрәкәт иткәндә яктырту элементларын куллану турында сөйләделәр. Бу җайламалар автомобиль йөртүчеләргә җәяүлеләрне ерактан күрергә мөмкинлек бирә. Рядом зебры, знак поставлен, пешеходный переход. Здесь дорогу переходит весь сознательный народ. Ага таба юл хәрәкәте кагыйдәләре турында сөйләшү үзәк мәчеттә дәвам итте. Җомга намазы алдыннан дәүләт автоинспекторлары юл транспорт һәлакәтләре статистикасын искә төшерделәр һәм юлда үзеңне һәм балаларны ничек сакларга кирәклеген тагын бер кат искәртеп үттеләр. Очрашу вакытында очраклы түгел. 1 марттан мөселманнарда изге Рамазан ае башлана. Ураза вакытында алар мәчетләргә тәравих намазына йөриячәкләр. Ә кичен куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәү аеруча мөһим, ди автоинспекторлар. Шуңа күрә өлкәннәребез юлны чыкканда, юлларда сау булып йөрсәгез дигән теләк белән килдек без.
Allah'ı Teala soklaranını diyene, eğer de biz üzümüzden kilyenini işler soklanıp girsek, bir şiksiz bizden yakınlarımız da üzümüzde soklanıp şuraların öteyinde isen soğulaşarız. Узган елда Әлмәт юлларында 118 юл транспорт хәлакәте теркәлгән. Алар 17 кешенең үлеменә китергән. 143 кеше имгәнгән. Араларында 20се балалар. Агымдагы елның гыйнварында 10 авария булган. Анда 1 кеше үлгән, 11 кеше җәрәхәтләнгән. Бик игътибарлы булырга кирәк. Чөнки безнең җаныбыз, безнең гомеребез үзебезнең кулда. Бигрәк тә балаларны өйрәтергә. Балаларга шук, карап та тыңлашмак, үзебездән бигрәк тә яшь балаларны безнең кулдан ышкырмыйча юлларны үтәргә тырышырга кирәк. Халык язмыштан узмыш юк дисә дә, Аллаһ сакланганны саклармын дип тә өсти. Алса Ахмаджанов, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 15 февраль көнне үзенең 98-нче туган көнен Әлмәттә яшәүче Фәйзә Рәшид кызы Төхватуллина билгеләп үтте. Бу көнне аны балалары, аныклары, туганнары әлбәттә инде күркәм гадәт буенча район җитәкчелеге тәбрик итте. Ак әби белән Алса Ахмаджанова танышып кайтты. Фәйзә апа Чүпрәле районы Иске Задыровка авылында күп балалы гаиләдә туа. Ул мәктәптә 3 класс кына белем алырга җитешә. Аны колхозга эшкә юллыйлар. 41 елның күзендә күп балалы гаиләнең газиз әтисен фронтка җибәрәләр. Сугыш вакытында исә Фәйзә апа уллар белән беррәттән хезмәт куя башлый. 41 елда 8 ноябрьдә әтиемне сугышка алып киттеләр. Шунда чылтада сугыш алсында. Шуннан инде кайтты колхозда эшләде, немәдә җибәрделәр. Эшләргә күнектеләр тагын. Аннан урман кисәргә җибәрде, урман кистем, торып кистем. Аннан инде 44 елда мине иптәш кызларның берсен дә җибәрмиләр. Ә мине урманнан кайтты, торыптан кайтам, урманга җибәрәләр, урманнан кайтам, торып кайтам. Фәйзә апаның гаиләсе Үзбәкстанга күчеп китә. Анда аның 66 ел гомере үтә. Кияүгә чыгып тормыш иптәше белән 9 бала үстерәләр. Бер баланы гаиләгә алалар. Бу бәйрәм көнендә Фәйзә апаның өендә туганнарының һәм дусларының кечкенә генә өлеше. Барлык балалар, оныклар һәм оныкчыклар бергә җыелса, алар 78 кеше булалар. Әбинең 23 оныгы, 44 оныкчыгы, инде бер оныгы үзе дә әби булырга өлгергән. Котлыйбыз сезне. Здоровья, благополучия, ярар. Молодец, Фәйзә. Но бабушка у нас времен вот таких сталинских была очень требовательная. Сталин заманынан безнең әби, ул бик таләпчән, катгый, җәй көне 3 ай буе мин аның янында үткәрә идем. Ул безгә тырышлык, намус, үзара аңлашу тәрбияләде. Әлбәттә, бәләкәй чакта ачу килә иде, ләкин хәзер үсеп җиткәч, барлык оныкларыбыздан мин аңа зур рәхмәтемне җиткерәм. Мы, конечно, очень на нее злились раньше, но сейчас, когда мы выросли, вот лично я скажу от всех наших ее внуков, что мы очень тебе благодарны. Фәйзә әби бүген дә мөстәкыйль рәвештә үз көнен үзе күреп, бер үзе тормыш алып бара. Беренче үзеңне үзең яратырга кирәк. Үзеңне үзең яратсаң, эш яратсаң, кеше буласың. Үзеңне үзең яратып, кеше ясап. Мин гомер буе хезмәт иттем. 80 яшыма кадәр эшләдем. 80 яшыма кадәр эшләдем. Без баш киеме тектек. Бабаем белән bir masterskada эшләдек, баш киеме тектем. Аллага шөкер. Алса Ахмаджанова, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәнең татар мәдәнияты үзәгендә шәһәр һәм районның гомуми белем бирү учреждениеләре укучылары арасында бөек герой шагыйрь Муса Җәлилнең тууына 119 ел тулу уңайыннан ватан даны өчен тугрылык дип исемләнгән патриотик укулар бәйгесе булып узды. Анда 40тан артык укучы катнашты. Җәлил укулар турында Айгөл Шәрәфиева материалында. Шакир үзе пионер, үзе усал, кыйнаша, салютен дә бирә белми. 9-нчы мәктәп укучысы Әмир Сабиров кызыл пилотка белән кызыл галстукта. Муса Җәлилнең уңмаган пионерлар шигырен укый. Шул рәвешле халыкта Җәлил укулары дип аталган бәйгегә әзерләнгән. Минем бик тырыш укучы, ул һәр вакыт Гүлнар Мазитовны кайчан репетициягә килем. Әйдәгез инде, тагын кабатлык инде, нинди генә конкурста катнашсак та, әнисе дә, үзе дә бик теләп катнашалар. Татар телен бик ярата. Менә мондый укучыларым булганда, безнең телебез яшәр,
өметләребез бик зур. Бәйгедә катнашучылар шактый татар мәдәният үзәге залына шәһәр һәм районнан 40-тан артык укучы җыелган. Патриотический конкурс чтецов. Без әлеге чараны ватанны саклаучылар бөек җиңүнең 80 еллыгына, Муса Җәлилнең тууына 119 ел булуга багышлап уздырабыз. Хәзер 40-тан артык укучының шигырь сөйләүе осталыкларын карыячакбыз. Муса Җәлил шигырьләре төрле телләрдә яңгырый. Укучылар сәхнәдә мордва, рус, татар телләрендә чыгыш ясый. Февраль айы ул безнең туган тел атналыгы. Айы булып санала, шуңа күрә безнең һәрбер мәктәптә укытучыларның үз планында кертелгән шушы ана теле, туган тел буенча планга төрле чаралар. Һәм бүгенге көндә без шушы шигырь бәйрәме бәйгесен мәдәни үзәк белән бергәләшеп Муса Җәлилгә багышланган шигырь бәйрәмен дә уздырырга булдык. Конкурс 3 яшь категориясе буенча уза. Башлангыч, урта һәм зур сыйныф укучылары арасында балаларның сәхнәдә чыгыш ясауларын мәртәбәле жюри бәяли. Иң беренче игътибар итәбез баланың теленә. Татар телен ничек белә. Шуннан соң материалны ничек тамашачыга бирү мәсьәләсе тора бит инде. Музыка белән бизәү, костюмнар белән бизәү һәм инде әлбәттә үзләрен сәхнәдә тоту дәрәҗәсе. Аннан соң бит бу һәрбер татар теле укытучысының хезмәте. Без менә шушы балаларның чыгышына карап, шушы мәктәптә, кайсы мәктәптә бигрәк тә бүгенге көнне патриотик тәрбия ничек куелган һәм һәр укытучының хезмәтенә бәя бириш. Нәтиҗәдә бәйгедә катнашкан укучыларга дипломнар, җиңүчеләргә истәлекле бүләкләр тапшырылды. Айгөл Шәрәфиева, Ямяхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Шагыйрь-герой Муса Җәлил әдәби бәйгесе калабызда да уза. Безнең төшерү төркеме анда катнашучылар белән фабрика яшьләр үзәгендә танышып кайтты. Иртәнге таң ярында уяндыра маскар, елмаеп һәр шарашып, күзгәр күз караштылар, Җәлил укулары 3 блоктан тора. Беренче блокта катнашучылар мәктәп укучылары, яшүсмерләр клубларында тәрбияләнүчеләр рус телендә чыгыш ясый. Икенче өлештә катнашучылар татар телендә шигырьләр сөйли. Өченче блок 14 яшьтән өлкәнрәк катнашучыларны үз эченә ала. Катнашучыларның һәрберсе бәйгегә шигырь сөйләүдән кала тематик костюмнарда әзерләгәннәр. Камилә Зәйнуллина әлеге бәйгедә ел саен катнаша. Муса Җәлил шигырьләрен туган телендә сөйли. Быел ул бәйгегә Муса Җәлилнең Хәдичә шигырен ятлап килгән. Хәдичә төнне кайтып, коймадан сикереп юбкасын йырта, һәм кызлар, авыл кызлары күреп, мода дип белеп, бөтенесе йыртык юбкада йөри башлый, һәм инде Муса Җәлилнең юллары кызлар төнлә йөрмәгез, коймадан сикермәгез, тагын әлләне йыртып, мода дия күрмәгез. Шигырьләр сөйләү Назгөл Насибуллинаның яраткан шөгыле. 15-20 минут эчендә ул теләсә нинди шигырьне өйрәнеп, зур сәхнәгә чыгып сөйли ала. Моннан бик зур ләззәт алам ди ул. Занимаюсь уже стихами год-два. Вот. Мне очень нравится рассказывать, но я больше люблю такие мягкие стихи вот про любовь, а не про войну, потому что про войну сложнее для меня рассказывать. Бәйге яшь буынның сөйләм үсеше, шулай ук сәнгать сүзенә кызыксыну, шигъри сүзнең матурлыгын күрә белү максатларыннан үткәрелә. Вот говорят силач, железо гнет, вода проступит там, где он пройдет. Но будь ты слон, а я не признаю. Алсу Ахмаджанова, Рамил Базартинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ел көннәрендә калабызда төбәкнең иң зур баскетбол вакыйгасы узды. Нефть югары мәктәбенең спорт комплексында Әлмәт баскетбол лигасының 13-нче сезонын тантаналы рәвештә ачтылар. Ул чарага махсус кунаклар баскетбол буенча Европа чемпионы, Матч ТВ эксперты һәм комментаторы Никита Маргунов һәм халыкара категорияле судья, халыкара баскетбол федерациясе инструкторы Федор Дмитриев килде. Сүз Алсу Нуриевага. 2 метрдан биегрәк баскетбол буенча Европа чемпионы Никита Маргунов тупны алып бара һәм җиңел генә бышырага кертә. Әлмәт егетләре баскетболчының хәрәкәтләрен истә калдырып, кабатлап карый. Әлмәт баскетбол лигасының 13-нче сезонын ачу тантанасы үзәктә һөҗүм итү һәм саклау позицияләрендә уйнаучылар өчен Никита Маргуновның шундый остаханәсеннән башланды. Ул дөрес итеп тупны алып барып, аны бышырага ыргытуның техник элементларын күрсәтте.
Шулай ук спортчылар өчен бөҗрага тупны өстен ыргыту буенча ярыш оештырылды. Аларның һәрберсе үзенең техникасын күрсәтеп тупны кертергә тырышты. 20 теләк белдергән егет арасында җиңүче исеменә Казаннан килгән Степан Лейченко лайык булды. Это ни для кого не секрет, это, Беркем өчен дә сер түгел инде. Иң беренче чиратта мондый җиңүне яулау өчен даими тренировкалар кирәк. Юлдан соң бераз ардырган иде. Ләкин оештыручыларга рәхмәт. Алар бераз әзерләнергә вакыт бирде. Шуңа күрә җиңү миңа җайлы бирелде. в любом случае, как ребята дали немножко времени освоиться, размяться, поэтому особых проблем не было. Татнефть компаниясе белән Әлмәт баскетбол лигасы арасындагы уңышлы хезмәттәшлек хисабына Татарстанның көньяк-көнчыгышында баскетболны балалар, мәктәп укучылары, студентлар, хатын-кызлар, шулай ук ир-атлар уйный ала. Гомумән алганда лига 68 команданы 7 дивизионны берләштерә. Бу баскетболга гашыйк булган 700дән артык кеше дигән сүз. Матбугат конференциясендә Әлмәт баскетбол лигасының үсеш юлы, калабыздагы хөкемдарлык дәрәҗәсе, карьера үсеше өчен кирәкле беренче адымнар, заманча шартларда Россия баскетболы һәм башка темаларга фикер алыштылар. С каждым сезоном у нас количество... Һәр сезон сайын Әлмәт баскетбол лигасында катнашучылар саны арта. Балаларның баскетбол белән мавыгуын күрү безне һичшиксез сөендерә. Әлеге спорт түре Татарстан Республикасының көньяк-көнчыгышында гына түгел, ә бөтен республикабызда да яңа дәрәҗәгә чыга. Республики Татарстан, где присутствуют наши производственные мощности, компании «Татнефть», но и уже выходит на новый уровень, на более высокий уровень, на всю республику Татарстан. Алга таба мәйданчыкта Әлмәт баскетбол лигасының иң яхшы уенчылары җыелмасы һәм махсус кунаклар Казанның беренче баскетбол медиа командасы Кремлин Dragons очрашты. Яхшы техника, югары тизлек һәм осталык күрсәтеп, беренче таймда Әлмәт җыелма командасы җиңеп барды. Все прекрасно, выигрываем. 31-23. Благодаря высоким игрокам они умеют все и сверху забивают, и трехочковые. Игра все прекрасно. Тәнәфестән соң командалар темпны киметмичә һөҗүм итү манерасында уйнауларын дәвам иттеләр. Төгәл бөҗрага эләгүләр нәтиҗәсендә Кремлин Dragons командасы артта калуын киметте. Шулай да мәйданчык хуҗалары 58-гә 56 исәбе белән җиңү яулады. Алсу Нуриева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Милә Сәнгалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.